Сәлам алар һәм кызлар, күптән күрешкән юк. Инде тапшыруның исемен дә оныткансыздыр. Искә төшерергә кирәк булачак. Кайсы булырга мөмкин? Башмак тишек булмаса безгә туры килә, чөнки безнең тапшыруыбыз да шундый ук җылы. Бармак та туры килергә мөмкин, ни өчен? Чөнки безнең тапшыруыбыз төртеп күрсәтә кызык видеолар булса. Татмакта булырга мөмкин, чөнки ул үзебезнеке, әйме? Менә шакмак. Әйдәгез башлыйк, барсы да аңлашылыр. Беренче видео көрәшчеләргә һәм әлеге спорт төрен яратучыларга багышланган дип бер дә курыкмыйча әйтә алам. Кайберәүләрегез әйтергә мөмкин, нинди көрәш турында сөйлисең син? Монда ике бәләкәй бала арасында булган ниндидер дуслык мисалы гына. Ләкин минем сүзләрне аңлап җиткерер өчен сезгә бу видеоны ахырына хәтле карап бетерергә кирәк. Күрдегезме? Бу егет кыз дип тормый, автоматик рәвештә көрәш алымнарын куллана башлый. Бу аның геннарына салынган, чөнки ул сабан туйда. Сабан туйда көрәшергә кирәк. Ишеткәнебезчә, әлеге малай Илназ Газизов псевдонимы астында чыгыш ясый. Ләкин булай бөтен сабантуйларны җиңә башласа бу малай, әле без аның чын исемен ишетербез дә. Хәтта сабантуйның төп бүләге булган тәкә дә әлеге егеткә сәер иттереп карап куйды. Бу бәләкәй малай мине ничек иттереп җилкәсенә салыр микән дип. Көрәшне ярат, аның белән шөгыльлән, тик икенче юлы син кызларга каршы көрәшмә инде, яме? Икенче видео шулай ук авылдан, чөнки мондый кызык видеолар бары тик авылларда гына булырга мөмкин. Улым, әйдә сержантна булып киләбез. Гомәр. Намы Гомәр. Гомәр, әйдә сержантна булып киләбез. Улым, әйдә сыер янына барып киләбез. Күргәнебезчә, балалар өлкәннәргә охшарга тырыша. Ләкин менә үзенең газиз баласын сыер янына алып барган әнине минем әле күргәнем юк. Бәлки сезнең бардыр. Бәлки әлеге кыз әнисен түгел, бәлки әбисен, яки апасын, яки бөтенләй Сания апаны күрсәтергә тырышадыр. Һәм әллә ничә тапкыр үзенең өнекәшен шул сыер янына барырга чакыра. Һәм әлеге сыер янына ни өчен барырга кирәк икәнлегенә дә менә дигән аргумент әйтә. Ул бит тибә, ул бит сезә, шулай итәргә тиештер. Әйдә. Ул бит тибә, ул бит сүзә, шуңа аның янына барырга кирәк. Без белмибез дә. Тик җәмәгать балалардан дөрес сүзләр чыгуына һәм ул сүзләр канатлы сүзләргә әйләнүенә минем һич тә шигем юк. Чөнки бу бәләкәй кыз китәр алдыннан шундый көчле сүзләр әйтә. Ис китәрлек. Без бу сыерны аңламыйбыз. Без бу сыерны аңламыйбыз. Менә бит ул сүзләр. Без бу сыерны аңламыйбыз. Димәк, алар дөньяда барлык сыерларны аңлыйлар, ләкин менә әлеге сыерны нигәдер аңламаганнар. Безнең сыклану рубрикасы. Һәм анда Владислав Уткин дигән егет татар егете биюен өйрәтә. Димәк, әгәр дә сез матур иттереп, чын татарча биергә өйрәнәсегез килә икән, сезгә әлеге видео файдалы булыр дип уйлыйбыз. Сәлам дуслар! Бүген без сезнең белән татар егете биюен өйрәнәчәкбез. Беренче хәрәкәт. 3 пычмак. Әйдәгез тагын бер тапкыр кабатлыйк. İkinci hərəkət. Vurma. Üçüncü hərəkət. Çalıştırır. Dördüncü hərəkət. Ada qalır.
Бишенче хәрәкәт. Бишек. Барлык эшләнгән хәрәкәтләрдә безнең кулларыбыз ничек кушакта, шулай ук кыркырыйда һәм түбәтәйдә урнашырга мөмкин. Мәсәлән, чалыштыру. Кулларыбыз кушакта. Шулай кыркырыйда һәм түбәтәйдә. Хәзер бу барлык хәрәкәтләрне кушып, без бийле алабыз. Димәк, дуслар, безнең электрон почтабыз эшли, Instagramыбыз көне-төне эшли. Үзегезнең кызыклы видеоларыгызны безгә җибәрегез. Әлбәттә инде, әгәр дә үзегездән көләргә яратсагыз, курыкмасагыз һәм оялмасагыз. Күрешербез киләсе очрашуларга кадәр.